Россия дәүләтенең 90-нчы елларда башында кабул иткән конституциясеннән соң илдә бик зур үзгәрешләр үтте. Аның социаль икътисади үсешендә, аның дөнья күләм торышында һәм инде бүгенге көндә менә ул үзгәрешләр илнең киләчәген тагын да ныклы һәм тотрык үсештә итү өчен һәм инде илнең икътисады үз халкының тормыш дәрәҗәсен социаль яктан гарантияләрлек хәлдә булуын исәпкә алып, бүген әлбәттә илнең төп законына менә бу үзгәрешләрне кертергә кирәк иде. Һәм инде ил белән идарә итү һәм илдә бара торган демократик процесслар алар мөмкинлек бирә халыкны тагы да киңрәк бу эшкә җәлеп итәргә һәм бу исәптән караганда илнең тотрыклылыгы менә ул процессларны киңрәк җәелдерергә ышаныч уята. Шуңа күрә безнең төп законыбызга кертелгән менә бу үзгәрешләр алар бик кирәк иде һәм